Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба кайбер темалар турында кыскача. Татарстанда Россия Федерациясы президентын сойлауда сойлау бюллетеннәре 100%-ка эшкәртелгән, кайсы кандидаты беренче урында. Һәркемнең тавышы мөһиме. Ярчалда яшәүче 100 яшьлек Минхаят Якупова Россия Федерациясы президентын сойлауда катнашкан. Татарстанда Россия Федерациясы президентын сойлауда сойлау бюллетеннәре 100%-ка эшкәртелгән. Республиканың үзәк сойлау комиссиясе мәгълүматлары буенча тавыш бирүдә Татарстан сойлаучыларының 84,61% катнашкан. Республиканың үзәк сойлау комиссиясына сойлау нәтиҗәләренә йогынты ясый торган шикаятләр һәм хокук бузулар килмәгән. Беркетмәләрне эшкәрткәннән соң Татарстан Республикасында тавыш бирүнең беренче йомгаклары буенча Владислав Дыванков 1,53%, Владимир Путин 88,74%, Леонид Слуцкий 3,93%, Николай Харитонов 4,83% тавыш җыйган. Якын арада тавыш бирүнең беренче йомгаклары башта Татарстан Республикасы үзәк сойлау комиссиясе утырышында, аннары Россия Федерациясы үзәк сойлау комиссиясе утырышында расланачак. Һәркемнең тавышы мөһиме. Ярчалда яшәүче 100 яшьлек Минхаят Якупова Россия Федерациясы президентын сойлауда катнашты. Сойлау участогына үзе бара алмагач, сойлау комиссиясе вакилләре үзләре аның өенә килгән. Тулырак алдагы минутларда. Сойлау участогыннан килдек. Барысы да кагыйдәләр буенча участок сойлау комиссиясе әгъзалары, күзәтчеләр һәм Ичке эшләр министрлыгы хезмәткәрләре. Нәкъ менә шундый составта алар 100 яшьлек Минхаят Якуповага килделәр. 98 яшькә кадәр исә ул сойлау участогына үзе йөргән. Шулай булсын. Өйдә тавыш бирү процессы сойлау участокларыдан бер нәрсә белән дә аерылмый. Процедура 5 минут дәвам итә. Башта комиссия әгъзасы әлеге сойлаучының өйдә тавыш бирергә теләве турында гариза тутыра. Аннары бюллетень бирелә. Без бүген иртәннән үк сойлау участогында эшлибез. Хәзерге вакытта без инде 20дән артык квартирага килдек. Алар өйдә тавыш бирделәр үзләренең тавышларын. Алар безне иртәдән үк көтеп алалар, алдан ук заявкалар биреп, бүген үйләрендә безне көттеләр һәм үзләренең тавышларын бирделәр. Шунысын да әйтергә кирәк, тавыш бирүнең яшерен булуы да үтәлә. Лилия Гатина, Руслан Бакиров, яңалыклар. Төзекләндерүче объектларны сойлау буенча ел сайын үткәрелүче бөтен Россия тавыш бирү башланды. Халыкка тәкъдим ителгән вариантлардан парк, яр буе яки ишегалдан сойларга яки үз вариантларын кертергә тәкъдим итәләр. Тавыш бирү уңайлы шәһәр мохитен формалаштыру федераль проект аксаларында уза. Бирдә ничек катнашырга тулырак хәбәрчебез материалында. Чолы халкы паркларын, скверларны һәм яр буйларын сойлый ала. Шулай ук 2025 елга безнең Ишегалды программасының беренче чираттагы исемлегенә кертү өчен Ишегалларын билгели ала. Кама буен ремонтлыйлар бик әйбәт. Үзебезнең комплекс 39-дан 06-ны ремонтласыннар. Бик довольны булырбыз. Рәхмәт. Кайбер чолылар нинди объект өчен тавыш бирәчәкләрен билгеләгән. Инде мәсәлән 38-нче комплекста яшәүчеләр Ринат Гыйләҗев исемендәге скверга игътибар итүләрен сорыйлар. Ул инде бик таушалган дәрәҗәдә. Анда урынлыклар, скамейкалар да юк. Бик тә кирәк аны яхшылап эшләргә, анда сәхнә куярга, планлаштырырга кирәк. Уңайлы шәһәр мохитен формалаштыру проектын гамәлгә ашыруның 7 елында республикада 225 җәмәгать киңлеге төзекләндерелгән. Лилия Гатина, Елена Камалова, Руслан Бакиров, яңалыклар. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан айының 9-нчы көне сәхәр ашауны төнге 3 сәгать 28 минутка кадәр тәмамларга кирәк. Авыз ачу вакыты 17 сәгать 43 минутка туры килә. Рамазан аенда Коръәнгә хатым кылалар, ягъни тулысынча укып чыгалар. Аллаһ Тәгалә изге китапны укыган кешегә дә, тыңлаучыга да саваплар вәгъдә итә. Ураза вакытында саваплар бермә-бер арттырылып языла. Шуңа күрә әлеге фурсатны кулдан ычкындырмый тоткан уразаларыбыз һәм кылган изге гамәлләребез кабуллардан булсын иде. Ярчалда Белоруссия киеме сәүдә күргәзмәсе үз ишекләрен ачты. Хатын-кызлар һәм ир-атлар өчен моделләрнең яңа язгы коллекциясе барысында сөендерәчәк. Табигый күннән аяк киемнәре үзәк сәүдә үзәге элеккеге Багалар дөньясы бинасы адресы буенча урнашкан.
Яңа язгы коллекцияның киң ассортименты һәм арзан бәяләр сатып алучыларны гаҗәпләндерәчәк. Табигый күннән эшләнгән сапоги, ботинкалар һәм ярым итекләр югары сыйфатлы булу аркасында сезне берничә сезон сөендерәчәк. По бокам с обеих сторон тут расположены две молнии для удобства при надевании и снятии в момент, если ноги оттекли в процессе ходьбы. Также посередине расположена шнуровка для подгонки под любой подъем ноги. Стелька имеет анатомические упоры по бокам для удержания стопы равновесия, чтобы ножки не болели. Бастырылган йомшак күн анатомик платформа уңайлы һәм җиңел аслык бу сыйфатлар аркасында аяк киеме буыннарга авырлык тудырмаячак. Сату күргәзмәдә теләсә кайсы сезонга аяк киеме алырга мөмкин. Ассортимент очень большой. В общем, понравилось. Очень удобная и легкая обувь. Широкая и подъем такой высокий. Это очень удобно. Беларусь аяк киеме күргәзмәсен Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы адресы буенча табарга мөмкин. Шоуларның яңадан диңгез деликатесларын алу мөмкинлеге барлыкка килде. Пушкинский сәүдә үзәгенә Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкәсе килде. Киштәләрдә экологик чиста сулыкларда тотылган балыкның 35тән артык төре. Аларны 23 мартка кадәр сатып алырга мөмкин. Диңгез ризыкларын яратучылар өчен бирдә яңа әзерләнгән балыкның 35тән артык төре бар. Палтусак балык, тунец, кижуч, нерка һәм әлбәттә Сөлейман балыгы патша бикәсе чавыча. Ул 3 төрдә салкын һәм кайнары су белән ысланган һәм аз тозлы төрдә тәкъдим ителә. Привезли вам более 35 видов рыб. Холодного копчения, горячего, слабосоленое. Это вот чавыча холодного копчения. Коптится она на натуральных опилках, на ольхе, на вишне и на яблоне, что позволяет сохранить все ее свойства. Һәм бер нәрсә дә әзерләргә кирәк түгел, иң мөһиме матур итеп кисәргә һәм өстәлгә тезәргә. Ураза бәйрәменә яисә Пасхага мондай ассортиментлы бәйрәм өстәле беркемне дә битараф калдырмаячак. Камчатка продукциясын алдан сатып алырга һәм бәйрәмгә кадәр туңдырырга була. Дөрес сакланганда балык тәм һәм файдалы сыйфатларын югалтмый. Решила попробовать такую вкусную рыбку. Сегодня у меня день рождения, решила своих близких порадовать. Сейчас бутербродик сделаем и будем праздновать. Вообще рыбка хорошая, вкусная рыбка вся. Еда и белая. Рыба очень вкусная. Рыбка очень вкусная. Они все вкусные. Каждый раз разные беру, чтобы не было это. Каждый раз разные пробую. Чавыча вкуснее всех. Как ни крути, она все вкуснее всех. Ирак көнчыгыш диңгез продуктларын Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкәсендә 23 мартка кадәр сатып алырга мөмкин. Адресы Сөембикә проспекты 51 на Пушкинский сәүдә үзәге. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам, исән булыгыз. Это свершилось! Камчатские деликатесы в Челнах. Цены от производителя. Чавыча, красная икра, белорыбица. С 18 по 23 марта. ТЦ на Пушкинской, 45-й комплекс. В магазине «Центр света» огромное поступление светодиодных люстр с пультом управления по низким ценам, а также распродажа старой коллекции. Ждем вас по адресу: Московский проспект 30/11А. Торговый дом «Центр света».